Сусыл шоқта әзірлеп қалырға. Тірлік озығы темасына Башқұртстанның Куйбышев құжалығында сөйлештілер. Болташ районында семинар ұйыштырылған. Кеңешме залында отырмайлар. Білгішлер іш барған майданға шықты. Инді хәзірден үксенаш қам силы солы білен мәжғүллер. Сусыл озық сифатын юғалтмасын үшін нешегі шетелер. Радиға Имаев таныштыра. Фураждан тыш 2 тонна артык сусыл һәм яшел азык әзерләү. Мондай бурыч семинарны кабул иткән Болташ районы хуҗалыклары каршында тора. Мөгезләр этерлеккә сыйфатлы печән, силы сенаж һәм салам да кирәк. Шуңа да һәммәсен вакытында җыеп алып эшкәртү мөһим. Район буенча һәр бер шартлы баш малга 25 азык берәмлеге әзерләргә план куелган. Бүгенге көндә бер 5 хуҗалык эшлиләр, 1000 тоннадан артык сенаж салынды. Бер 10 тонна печән әзерләнде. Инде бу ай башыннан ук эш куялар. Куйбышев исемендәге хуҗалык игенчеләре өчен һәр минут кадерле. 6 берәмлек техника ташый. Сенаж ямында 2 трактор тыгызлап торалар сенаж ямын. Үзебезнең көч белән һава шартлары пока безгә әле бик уңай торалар. Шушы уңай булган өчен шушы кыска гына срокта без җиңеп чыгарга тиешбез. Җирлектә терлекчелек елын башладылар. Берничә хуҗалык аны токымлы баш санын арттыру белән тарихка калдырачак. Тырышлык әҗере чыгымнарның берилешен дәүләт субсидияләре белән каплый. Сусыл азык әзерләү әле дәвамлы эш, алдагы айны да шуңа багышлыйлар. Башкортстанның Болташ районыннан Радига Имаев, Ләйсән Хәмәтов, Вилнур Хәмәтов, Яңа Гасыр каналы.